Конгресс мөнбәре тапшыруын башлыйбыз. Тапшыруыбызда безнең бүген Бөтен дөнья татар конгрессы җитәкчесенең урынбасары, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин катнаша. Хәерле көн, Тәбрис. Хәерле көн. Яңа гына Үзбәкстаннан кайттым. Нинди сәфәр булды ул? Соңгы вакытта Ташкентта бик күп кенә Татарстаннан делегатлар булды. Делегациялар булып китте. Президент сәфәре дә булды. Васил Гаязович та төрле шәһәрләрдә булып китте. Мәрҗани белән бәйле, шуннан соң хөкүмәт делегациясе белән бәйле чаралар узды. Казан ансамбле үзенең концертларын куйды. Һәм инде ниһаять анда яшьләргә дә чират җитте. Менә безнең шундый вакытка килеп җитәбез. Кайчандыр менә бу эшне башлаган кешеләр, яшьләр, беренче татар яшьләре форумына йөри торган яшьләр активлар ул вакытта татар яшьләре оешмалары төзегәннәр иде. Шул исәптән Үзбәкстанда 10 ел элек, димәк, алар беренче тапкыр оешкан рәвештә менә татар мәдәният үзәге каршында яшьләр советы булдырганнар һәм инде менә хәзер буын алмашып анда бара, инде ялгышмасам 3нче буын килә. Ул бездә дә шулай ук, менә Казан активында да шулай. Аларда да шулай ук менә яңадан яңа активлар килә һәм менә шундый бер нәтиҗә ясау булды. Безнең беренче танышу булган иде 7 ел элек, мин үзем Ташкентта булдым. Һәм менә 7 елдан соң беренче тапкыр тагын аларга бардым. Зур, бик зур җәмгыять аларда. Бу инде бөтенесенә билгеле, Үзбәкстанда иң зур сан ягыннан татарлар. Татарлар яши. Аларның бу яшьләрдә бик актив. Яшьләр ягыннан да шулай ук. Сан менә шулай бирә. Теге Бухарада да, мин беләм, Самаркандта да, иң күп әлбәттә инде Ташкентта. Чөнки монда алар әле алай гына түгел, Ташкенттан бик күп яшьләр монда укырга килә, Казанга, Татарстан югары уку йортларына укырга керәләр. Монда килеп алар безнең актив байталар бит. Байталар, катнашалар анда. Әнигенә, үзегенә ни тора, шулай бит. Менә хәзер яшь буыннан Якуб килгән иде, ул шундый безнең ярты эшне алып бара торган, оештыра торган актив егет. Һәм инде без котларга бардык. Бу инде шундый гадәттә без форумнар, шундый белем бирү темалары, ниндидер сессиялар уздыру белән барабыз. Бу инде шундый тантаналы чара булды. 10 еллык актив булганнарга рәхмәт хатлары тапшырдык. Үзебезнекен генә түгел, башка министрлыкларның, башка Татарстанның учреждениялары исеменнән тапшырдык, алар белән күрештек. Яңа буын яшьләре белән шундый түгәрәк өстәлгә утырып сөйләштек инде. Нинди планнары алга таба һәм башкалар. Тәбрис, бүгенге көндә оешма кем җитәкли? Безнең татар яшьләре форумы советында Үзбәкстан Назым дигән егет, ул үзе профессиясе буенча, мин әйтәм, шундый төгәл егет, каян микән дип, ул очкычлар, самолетлар белән бәйле, шундый инженер, хәзер дөрес әйтмәскә мөмкин инде. Ләкин менә шундый төгәл профессия, үзе дә бик төгәл егет, ләкин активлары күп, актив яшьләре. Менә Назым аша без инде элемтә тотабыз. Әлбәттә, күптәннән безнең Нариман Каримов, аны бөтенесе белә инде, ул Татарстан вәкиллегендә хәзер эшли. Инде иҗтимагый эшләр белән Назым бара. Менә өметле яшьләр күпме, татарча сөйләшәрме Үзбәкстандагы татарлар? Татарча сөйләшү белән бөтен җирдә кебек инде. Гаиләсендә булганында сөйләшә. Булай Ташкент үзе дә бик рус телле шәһәр дип әйтер идем мин. Анда бөтен халык, барыбер теге азмы күпме алар русча сөйләшә, русча белә. Шуңа күрә татарча белүчеләр алай әллә ни күп түгел. Минемчә, ул бөтен зур шәһәрләрнең шундый проблемасы. Тәбрис, менә җәй укулар буенча яңа проект башлап җибәрәбез. Үзбәкстанда татар яшьләре бу проектта катнашырга әзерләрме? Аларга инде, алар бездән идеялар көтә. Менә без сөйләшкән ик алдагы планнар буенча. Минемчә, аларны чакырга кирәк. Хәзер менә шундый 10 еллык алар өчен менә шундый нәтиҗәләр ясау, планнар төзү чарасы кебек оештырылды. Хәзер алар, мин сиздем, ничектер анда менә яшьләр алар нәрсәдер өмет итәләр бездән, идеялар, шундый әйдәгез эшлибез дип янып торалар.
яңа энергияга һәр вакытта да шундай идеялар кирәк. Минемчә, аларга тәкъдим итсәң, алар кушылыр иде бу эшкә. Идеяларыгыз күп, бай һәм күп кырлы уңышлар тәбрис. Рәхмәт. Конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтендөнья татар конгрессы җитәкчесе урынбасары, Бөтендөнья татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Яруллин булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенге саубуллашам.